Мен хәзер тиз-тиз адымнар белән сәхнәгә таба атлыйм. Минем белән бергә күпләгән, йөзләгән сәлкештә анда ашыга. Ни өчен дигәндә, чөнки хәзер анда нәтиҗә бирә торган концерт башланачак һәм инде без сезнең белән әлеге концертны бергәләшеп карый алабыз. Иң кызыгы нәрсә? Әлеге концерттагы номерлар, алар бик үзенчәлекле һәм инде әлеге җырлар булсынмы, биюләр булсынмы, менә монда изге биләр җирендә туган, монда алар куелган һәм инде бүген без сәхнәдә әлеге номерларны күрәчәкбез. Гади сәлкешләр остазлар белән бергә номерларны, җырларны, биюләрне безгә күрсәтәчәк. Ә без инде әлеге тамашаны рәхәтләнеп караячакбыз. Әйдәгез, мин сезне калдырып торам. Игътибар сәхнәгә. На форуме «Солет» я веду группу, в которую вошло несколько составов оркестров и один хор. Мы совмещаем традиционные татарские песни с электронным звучанием. И здесь собрались люди, которые уже вовлечены в традиционное исполнительское и вокальное наследие, которые знают язык, которые знают мелодии. Вот работая с этими детьми, мы просто перебираем, мы решаем, какую из песен мы возьмем, чтобы ее обрабатывать, перерабатывать. И здесь очень классно вот собрана эта концепция, что соединяются высокие технологии и традиционное искусство. Это будет такая многочастная, даже я бы сказал, гибридная оркестровая, инструментальная, вокальная пьеса, в которой будет вот совмещено ряд композиций, всем известных. Ой bala bala, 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 ой bala bala. Сәлем Курныске! Сәлем дуслар! Безгә искә килә, безгә яшыклар шатлана. Шул вакытта булытлар бик матуррак булгандар. Һәм мәхәббәт гыйнәсеп, һәм мәхәббәт мәгънәдә. Без килдек хәер буя сезгә языкчылар. Яшь вакытлар, безнең җүләр вакытлар. Яшь вакытлар, кайфым дулкынлар. Яшь вакытлар, мин сезне
yaratap. Yaş vakitlar, yaş vakitlar. Yaş vakitlar. Yaş vakitlar. Yaş vakitlar. Yaş vakitlar, yaş vakitlar. Yaş vakitlar. Yaş vakitlar. Kayıfın dokunlar. Yaş vakitlar, yaş vakitlar. Aylar öte, yıllar öte, jidir ahırı zamanı. Çiver kız dip koşkan idim, irrat etken zarası. Oy ülem ülem, işledim son sinirgen. Urra jilege peşe, eğirek sinirgete. Oy ülem ülem, işledim son sinirgen. Urra jilege peşe, eğirek sinirgete. Aklımma bulek alsam günü bu yaşatlanım. Nuhabet bırakmadan son kurgek gibi babara. Oy ülem ülem, işledim son sinirgen. Urra jilege peşe, eğirek sinirgete. Oy ülem ülem, işledim son sinirgen. Urra jilege peşe, eğirek sinirgete. Altın jiblerdeki bitke alıp aydınlığa kandık. Dava almayıp faydaydım, молодец dedi sarım. Oy ülem ülem, işlerim son sinirkem. Urra jilege peşe, eğirek sinirgete. Oy ülem ülem, işlerim son sinirkem. Urra jilege peşe, eğirek sinirgete. Атын колбаса алған, матрас астына қойған, күні бойы колбаса, қызымны барышыған. Oy ülem ülem, işlerim son sinirken. Urra jilege peşe, eğirek sinirgete. Oy ülem ülem, işlerim son sinirken. Urra jilege peşe, eğirek sinirgete. Дайте шуму! Ну, ребята, это класс, сейчас расскажем вам о нас. Вы так просто не сидите, потанцуйте, выходите. Есть у нас и инструменты, и ансамбль, и певцы. Потанцуйте, покажите, разве все не молодцы? Ой, сәлет, сәлет, булсын иде күберәк. Айдаман абый апа, безне очень ярата. Ой, сәлет, сәлет, булсын иде күберәк. Айдаман абый апа, безне очень ярата. Сәләткә килдек бергә, җырларга һәм биергә, күңел ачырга килдек, Аллага шөкер диеп. Ой, сәләт, сәләт, булсын иде күберәк. Айдаман абый апа, безне очень ярата. Ой, сәләт, сәләт, булсын иде күберәк. Айдаман абый апа, безне очень ярата. Туры таякны җыеп, дусларны чакырабыз, төрле сөйләгән өйрәнеп, без аны кычкырабыз. Ой, сәләт, сәләт, булсын иде күберәк. Айдаман абый апа, безне очень ярата. Ой, сәләт, сәләт, булсын иде күберәк. Айдаман абый апа, безне очень ярата. Ой, сәләт, сәләт, булсын иде күберәк. Ой, сәләт, сәләт, ой, сәләт, сәләт. Сәләт, сәләт.
Алкышлар, егетләр, кызлар, Марат Татуров һәм аның лабораториясы, Мубараков Ильдар, Шарипова Ләйсән, Набиева Гузалия, Садыкова Лария, Исавиева Раян, Бурханова Карима, Пугачев Иван, Хайрулин Артур, Харисов Ильнас, Ахмедшина Алися, Шайхиева Энже, Гатина Амелия, Егорова Арина, Фаттахова Азалия, Закирова Ладыш, Шакирова Далия, Аглиулина Самира, Мубаракшин Искандар, Абдрахимова Арина, Шагиева Чулпан, Халилов Ислам, Гараев Айнур, Файзулин Эрик, Марат Абытатурас. Рәхмәт, егетләр, кызлар, без әлбәттә сезне алкышлыйбыз. Әлбәттә алкышлыйбыз, әлбәттә сез әфәрин. Һәрберегез алар зак кына менә бу 4 көн дәвамында әзерләнделәр бу чыгышка. Һәм әлбәттә алар бер-берен кочаклый, котлый шундый дебют белән. Мин сезнең исегезгә төшерәм, менә бу барлык безнең чыгышлар, алар тудымында, биләрдә, бу форумда шундый шәп кенә иҗат җимешләре. Әлбәттә, безгә әз генә вакыт кирәк булачак бу сәхнәне бушатырга, чөнки монда әле музыка юнәлешеннән тагын 2 чыгыш булачак. Һәм инде алга таба киләсе чыгыш ул безнең ничек уйлыйсыз, кайсы юнәлештән булачак? Музыка булды, безнең бию театры, без чиратлап барабыз. Әйе, дөрес. Мин аңлыйм, биючеләр, сез монда иң күпләре, чыннан да хәзер бию лабораториясы булачак. Сейчас будет выступление танцевальной лаборатории и ее руководитель Евгений Юшков. Әйдәгез алкышлыйк аны, Евгений. Это аплодисменты вам и вашим ребятам. Һәм инде сез әзерләнә аласыз, вы уже можете готовиться к вашему выступлению, потому что следующими будете вы. Димәк, һәм инде башлар алдыннан без әлбәттә карап китәбез. Мин исегезгә төшерәм. Безнең бар видеовизитка. Һәм шулай ук әйтәсе килә. Егетләр, кызлар, кемнәр язылган Биләр форум 2022 дигән каналга, Телеграмда, анда сез менә әгәр дә бу чыгыш сезгә ошады яки ошамады, менә чыгыш турында үзегезнең фикерләрегезне яза аласыз. У нас есть телеграм-канал. Я вас попрошу, там можно оставлять комментарии, вы можете написать, понравилось вам, не понравилось, что понравилось. В общем, поделитесь мнением. Я иногда буду зачитывать это со сцены. Димәк, хәзер игътибар экранга һәм киләсе номер. Экспериментальный танец — это когда ты выходишь за рамки какого-то привычного стиля, пытаешься их раздвинуть и синтезируешь его со многими различными направлениями в поиске чего-то нового, необычного, оригинального. Мой проект, то, чем мы занимались с ребятами. Мы обратились к мифологии татарской и к странным, страшным существам и попытались примерить их образы на себя. С татарской мифологией я до этого форума не был знаком, и мне было очень интересно погрузиться в этот мир, в котором существуют невероятные создания и существа. Ребята очень интересные, все очень разные, все открытые и готовы к экспериментам, а это самое главное. Поэтому я очень доволен.
Исәнме, яраткан яшь тамашачы. Бүген без сезне искиткеч кунаклар кичәсенә чакырдык. Таныш булыгыз. Сез исә аларны үзегез дә беләсез. Юха, Бишура һәм Шүрәле. Тик курыкмагыз, тынычланыгыз. Беренче карашка куркыныч булып күренсәләр дә, алар куркыныч түгел.
Афарин, шыннан да искиткіш алқышлар. Евгений Ишков, его лаборатория. Давайте я назову тех, кто попал в эту лабораторию. Тарасова Ангелина, Асхадолина Иллария, Шаяхметова Ралина, Нгуен Лилиана, Замилова Саида, Потапова Яна, Епишев Артем, Шакирзянова Алия, Ахмедшина Алина, Гарипова Диляра, Валеева Самина, Замилева Альбина, Булагина Анна, Юмангулова Диляра, Бариева Лейля. Алкышлар и Евгений Ишков. Можно и... Да, конечно, просим Евгения вас тоже присоединиться. Алкышлар сізге, эти аплодисменты вам. Рахмет, спасибо. Это было просто вау. Ярымы, мындан алып барам, можно я буду здесь, потому что сам с удовольствием смотрел. Бигзу рахмет, тағын бір қат алкышлар. Шыннан да афарин. Ышадымы сізге? Мен ғана бей ышады, біз бит әлі башладық қына, мы только начали. Демек, музыка лабораториясы бірінші болып шығыш жасады, қазір енді бию лабораториясын күрді, қазір енді театр лабораториясына біз күшәбіз, һәм биреге біз шақырабыз Руслан Абраров лабораториясының вәкилләрен. Приглашаем сейчас выступить участников лаборатории Руслана Абрарова. Давайте их тоже поприветствуем, поаплодируем. Аларында алкышлык, сәләмлек. Алар шулай каушыйлар әлбәттә. Һәм инде шулай ук башлар алдыннан без карап китәбез кыскача видео визитканы. Руслан Абраров лабораториясы, игътибар экранга. Я занимаюсь уличным театром. В принципе, я им занимаюсь в течение уже 5 лет. То есть и театром в целом занимаюсь около 9 лет. Почему я пришел в уличный театр? Я попробовал случайно. То есть помимо того, что есть театр формальный, где есть сцены, есть зрители, ты выходишь там, играешь, а есть улица, на которой свои правила, и ты вот здесь сейчас существуешь, и это кайфовее в 1000 раз, мне кажется. Ты можешь идти по улице и внезапно начать спектакль. Но понятно, что от образа, понятно, что от персонажа, что он может начаться вот в любом месте. Где встал, там и театр. Уличный театр цепляет тем, что он, наверное, более безграничный, да, то есть он не очерчен сценой и зрительным залом, и он, наверное, больше про свободу выражения, про свободу чувств. Постановка непосредственно, то есть что даст детям, это вот как раз-таки путь к этой свободе. Я не пытаюсь чему-то научить детей. Мне интересно научиться вместе с ними чему-то, что-то взять у них, потому что все равно возраст стареешь. И классно получить что-то новое от них, но при всем при этом поделиться тем, что есть у тебя уже.
тебе откроюсь, растворю все швы, смотри. Каждый, кто зашивал меня, забыл что-то внутри. Ты просто будь стерилен, когда погружаешься. Давай посмотрим вместе, как ты облажаешься, и я останусь одна.
Konsaguller tibränemiken, kuvelekkellerge konsaguller tibränemiken. Ulamine soğanla kubelegem tugeregem asıl kışım sanduğa şimdirlab şiberemiken. Ulamine soğanla kubelegem tugeregem asıl kışım sanduğa şimdirlab şiberemiken. Talasında salkın şişme tugerek. Talasında salkın şişme tugerek. Işıp barıp aytır ideme kubelegeme tugeregeme asıl kaşını sanduğa şimmeger bulsana kubelek. Işıp barıp aytır ideme kubelegeme tugeregeme asıl kaşını sanduğa şimmeger bulsana kubelek. Kubelek güllerge kuna gülde bulgaşıyası. Kubelek güllerge kuna gülde bulgaşıyası. Dinleme kumlem sima tarta kubelegeme tugeregeme asıl kaşını sanduğa Şimsin gibi kullarımı kıyyaşı İnneme kıllar sima kata küberegime tügeregime asıl kaşımı sanduğa Şimsin gibi kullarımı kıyyaşı Kübelek güllerge kunsa güller tibrene
Кому-то говорим удача, кому-то говорим провал. Что за профессия такая? Уйдя со сцены, бывший маг домой едва приковыляя. Живет совсем не так. Не стыдно ли жизнь, судьбу чужую нам представлять в своем лице? Я мертв, но видно, что дышу я. Убит и кланяюсь в конце. Как дельфины, мы уходим в плавание. Еще вторую половину. Еще стабильность, сильную спину я жду опять. Когда не будем, как они, мы притворяться сильными и бояться быть некрасивыми. Голубые волосы развивают ветер. Я качусь на такой скорости, они не заметят. Заболталась серым, и второй мне позвонил. Говорю каждому, что он такой один. Бэйби, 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 маленькая леди. Главная принцесса.
قون سهجلر تبرهنا بيكان وضعين ساعة نعكوبانا كما توجهرا كما أصل قشم صندوق شمجر لابشي برامي كان وضعين ساعة نعكوبانا كما توجهرا كما أصل قشم صندوق شمجر لابشي برامي كان Talasında salkın şişme tüderek Talasında salkın şişme tüderek Işıp barıp aytları deme kübelek Kime tügerek Kime asıl kaşımı sandığa Şime gerbusama kübelek Işıp barıp aytları deme kübelek Kime tügerek Kime asıl kaşımı sandığa Şime gerbusama kübelek Kübelek küllerge kuna gülle bu kaşıyası Kübelek küllerge kuna gülle bu kaşıyası Minime kumlem siyata Kübelek kime tügerek Kime asıl kaşımı sandığa Şimsin bir de külleme kıyaşı Minime kumlem siyata Kübelek kime tügerek Kime asıl kaşımı sandığa Şimsin bir de külleme kıyaşı Kübelek küllerge kunsa güller tibreme biken Kübelek küllerge kunsa güller tibreme biken Uldamine sağınla Sizin alkışlar tagın bir qat. Bizning teatr laboratoriyasi Садыкова Зиля, Куданкин Тимофей, Хабибуллина Райхана, Ихсанова Альбина, Хатипова Камила, Лаврова Элина, Ермакова Анжелика, Блинов Юрий, Ярулина Диляра, Лукманова Лейла Хам, режиссер, наставник, uyushtiruvchi, yetakchi bu laboratoriyaning Руслан Абраров. Yigitlar, qizlar, Ruslan abi seni chaqira, тебя тоже просят выйти. Sizning alqishlar. Aytamiz, esdalikka foto, на память фотографию. Tag'in bir qat alqishlar yigitlarga, qizlarga, ham Ruslan abiga. Творческая лаборатория режиссера Руслана Абрарова. Мен енді есіңізге түшірем біздің бар телеграм-канал, Салет телеграм-каналы бар, Биляр форумының телеграм-каналы бар. Онда міне біздің кругляшоклар, шығышлар білен. Һәм сіз онда комментарий қалдыра аласыз. У нас в телеграм-канале выходят кругляшки с выступлением. Вы можете оставить свои какие-то отзывы о выступлении. Я думаю, что обратная связь — это очень такая важная вещь, чтобы потом могли ребята почитать, что вы думаете о тех перформансах и выступлениях, которые здесь проходят и выступают. Шуңа күрә, әгәр дә егетләр, кызлар, сезнең ниндидә булса фикерләрегез бар икән, сез инде безнең телеграм-каналда яза аласыз. Например, под кругляшком творческой лаборатории Марата Татуриса Руфина Гарифуль написала лучшие. Вот. И будет очень приятно, если вы поделитесь своим мнением о выступлении, которое было здесь. Ярый, дуслар, без давам итәбез, мы продолжаем. Хәзер инде киләсе лабораторияга күчәбез. Ул да булса музыка лабораториясы. Һәм инде музыка лабораториясының икенче чыгышы булачак. Аларның җитәкчеләре музыкант, композитор Никита Савельев, һәм шулай композитор, звукорежиссер, саунд-дизайнер Балакин Дмитрий. Аларны да алкышлап алыйк. Һәм инде тематикасы киномузыка. Һәм биредә, экранда безнең Дирижабль дигән мультфильмнан өзек булачак. Аның авторы Булахова Анна. Һәм инде сез, минемчә, тиздән барысын да күрерсез. Вы скоро все увидите. И, конечно, у нас будет видео визитка перед выступлением. Осталось узнать, все готово или нет. Димәк, сез әзерме? Игътибар экранга. Наше направление киномузыка. Собственно, мы с детьми
пытаемся погрузиться в эту профессию, что такое быть кинокомпозитором, какие задачи стоят перед кинокомпозитором. Это одна из интереснейших для меня отраслей. Почему? Потому что как композиторы в кино мы ищем в сюжете и в драматургии некое второе дно. Эта область для детей может быть потенциально очень интересной, в том числе для развития и музыкального вкуса, и своих способностей в целом. Мы решили сделать именно киномузыку, а точнее музыку для мультфильма. Почему? Потому что музыка в кино, музыка в мультипликации — это некий комплекс знаний и умений человека. Я думаю, что ребятам понравилось работать над этим мультфильмом, потому что в нем есть глубокие смыслы, каждый, наверное, найдет у них что-то свое, но мы постарались отразить это в музыке и внедриться в этот процесс, погрузиться в этот процесс. Это дорогого стоит, потому что здесь действительно дети приобретают абсолютно разные навыки, в том числе и музыкальные, какие-то человеческие, поэтому приобщиться, скажем, к такому грандиозному делу, это дорогого стоит, на мой взгляд. Dostlar, mana biz sizning bilan ijodiy laboratoriyalarning chiqishlarini qaraymiz do'stlar. Bu endi g'adatiy chiqishlardan bekliq ayriladi, o'zishalikli chiqishlar deb aytishga kerak. Ham endi bu bizning uchun bitta tonsiq nomerlar, chunki bundaylarni ko'ruv bek sirrak bizning uchun o'rin bilan anglab ta bitirmaysizlar. Balki bek hislanib ta ketib o'tirishlar bordir. Aytag'iz, mana shu chiqishlarni birinchi ratlardan qarovchilarga murojaat etilgan, ularning his kechirishlarini bilgani. Salom qizlar. Salom. Nechik sizga ijodiy chiqishlar, nechik sizga laboratoriyalar? Bek oshadi. Chiqishlar bek shap. Mana biz hozirgina chiqish yoshadiq. Ham bek shap bo'ldi bizga, butunisida oshadi. Bu sizning uchun yangi turli format, yangi turli tekshiruvlar, yangi turli tajribalar shulay bit. Shulay. Ay mana tomoshachi bo'laroq narsa deyarsiz. Endi bizning bitinda 3 yo'nalishda bor, shulay bit. Jir yo'nalishi, biyu yo'nalishi ham teatral yo'nalish. Hali mana haligina qarab ketdik. U bundayni mening ko'rganim yo'q edi, rasmini aytganda. Meni de ko'rganim yo'q edi, no menga bek o'sha janrlik jurlar, janrlik biyular jurlaylar, biyular menga bek o'sha birinchi topqir ko'ram, menda shuna dardlandira ham ilhomlandira. Ha endi tag'in bir qat mana shu chiqishlardan so'ng aytasiz kelar, ijodning, san'atning egishigi yo'q deb aytasiz kelar meni. Mayli, shulay bet. Siz ham men bilan kelishasizlar. Yori qizlar, o'ngishlar sizga bir mezgilga ayirasib kelmish shu chiqishlardan o'ngishlar. Aytag'iz, retda o'tiruvchi tomoshabchilar bilan aralashib olaylik hali. Sizin koynan alkışlar, ваши аплодисменты. Не уходите пока со сцены. Я назову ваши имена, вам поаплодируют. Алкışlar, Егитерге Кызарга, Саттаров Айрат, Хафизов Ильнас, Юсупов Валия, Макарова Диана, Сабирова Зиля, Абдулхаирова Ангелина, Феофанова Амелия, Бурцев Никита, Юскаев Зульфат, Мингалиев Радик. Ваши аплодисменты, Sizin алкışlar и руководители Савельев Никита, Дмитрий Балакин, а также еще раз вам напомню, что был отрывок из мультфильма «Дирижабль», режиссер анимации, иллюстратор, студентка выпускного курса в ГИК мастерской Наталья Борисовна Dabija, Булахова Анна. Ваши аплодисменты, sizin alkışlar. Егитерге Кызарга. Егиттер кызлар, siz әфәрин. Bu alkışlar sizге, эти аплодисменты вам. Молодцы. Хәзер инде без сезне озатабыз.
Ничек sizga киномузыка, егиттер кызлары, ошадымы? Как вам киномузыка? По-моему, это прикольный новый такой формат, которого еще здесь не было. Рәхмәт егеттерге кызларга, рәхмәт лабораторияның җитәкчеләренә. Сез чыннан да афәрин. Мин тагын бер кат исегезгә төшерәм. Безнең Telegram каналда бар түгәрәкләр, кругляшочки. Вы можете там делиться своим мнением. Сез анда үзегезнең фикерләрегезне яза аласыз. Без инде дәвам итәбез. Безнең киләсе юнәлеш алда булса театр булачак. Һәм инде хәзер монда биредә бернинде спектакль, бернинде перформанс булмачак, чөнки инде ул перформанс, ул спектакль көндез узды һәм лабораторияның җитәкчесе ул да булса безнең Гарифуллин Илнур. Әйдәгез әле аларның лабораторияны алкышлап алыйк. Кем катнашты, кто участвовал Илнур абый в лаборатории. Этот спектакль уже прошел, и сейчас мы посмотрим такой небольшой репортаж. Демәк, игътибар экранга. Барыбыз. Ну, мое театральное направление, мы берем с ребятами такую форму, то есть даже соединение форм, это у нас такая пластическая притча. В притче важен текст, в пластике важно движение, то есть мы соединяем эти два объекта и разговариваем на тему Габдуллы Тукая, то есть каких-то его внутренних, внешних переживаний и то, что он оставил после себя. Это, конечно, его баиты, это его стихотворение. Тукай — это как некий татарский Пушкин, он и является им, да. И вот на эту тему мы сейчас с детишками разбираемся, чтобы они понимали, от чего рождались у Тукая эти баиты, из каких переживаний, откуда. Поэтому мы взяли дневники именно. Мне нравится, что они работоспособны, они выполняют, они как бы придумывают, они что-то делают. Это хорошо. Мне важно именно для детей, чтобы они научились мыслить, думать и развиваться. Шуннан да афәрин. Кулларыгызны күтәрегез әле, егетләр, кызлар, кемнәр бүген бу перформанста булды, бу спектакльдә, Тукай спектакльдә. Әйе, кемнәр булды? Әлбәттә, кызганыч барыбыз да анда була алмадык, ләкин барыбыз да менә бу видеорепортажны карап киттек. Кемнәр булды? Сезгә ошадымы? Әйе, чыннан да мин сезнең белән килешәм, я тоже там был, мин дә анда булдым, миңа бик ошады. Егетләргә, кызларга, барлык катнашучы егетләр, кызларга әйдәгез әле алкышлап алыйк аларны. Алар афәрин. Һәм ярыймы айрым мөмкин булса, һәм хәзер барлык менә бу Тукай спектаклендә катнашкан сәлкешләр, сез монда булсагыз, чыгып без сезгә алкышлап алыйк әле, мөмкин булса. Можно вас пригласить, те, кто участвовал в перформансе, выйти, мы вам поаплодируем. Батыров Салават, Никаев Дамир, Бобровская Вероника, Родионов Кирилл, Исмагилова Зухра, Шаронова Ирина, Сабирова Азалия, Шамсуллина Дина. Алкышлар! Рәхмәт сезгә һәм Илнур абыйга. Чыннан да афәрин, біз дәвам итәбез һәм киләсе юнәлеш ул да булса безнең бию юнәлеше булачак. Киләсе лаборатория, следующая лаборатория направление танец. И руководители, җитәкчеләр Марсель һәм Мария апа Нуриевлар, әйдәгез әле аларны да алкышлыйк. Инде без дүр спектаклен карап киттек аларның катнашучы белән. Һәм хәзер инде аларның егетләре, кызлары, их ученики, с которыми они работали, выйдут сюда и покажут то, что придумали они за эти дни. Демәк, башта игътибар экранга, аннары соң инде Марсель абый һәм Мария апа Нуриевларның лабораториясының иҗатларын карап китәбез. Рәхим итегез. Мы ведем танцевальную лабораторию. За основу мы взяли тюркский орнамент, потому что мы здесь, в этой среде, мы в этой культуре, мы с нею воспитаны, она в нашей
памяти уже есть, в нашем подсознании заложено. Мы занимаемся импровизацией больше, да, но и какими-то инструментами современной хореографии. Узоры или, как, ну, скажем, линии, это для меня как поэзия, которая может нечто большее раскрыть, найти какой-то свой язык. Дети очень открытые, и мне кажется, что танцевальная культура, танцевальный опыт детей растет. Они фактически сами придумывают фразы танцевальные, да, там, или дуэты. Мы только где-то чего-то корректируем, если мы что-то видим потенциальное, мы только вот, ну, как-то их поправляем, направляем.
Афарин, сезнең алкышлар егетләргә, кызларга. Без сезне чакырабыз, приглашаем вас на поклон. Давайте, чтобы все вас еще раз увидели. Олег Зрахим, Сахандикова Лина, Сафин Азат, Будова Евгения, Рафиков Амир, Ахмедгалеева Камиля, Садриев Султан, Коваленко Александр, Шнякин Ярослав, Ахмадулин Карим, Бондар Злата, Закиева Алия, Фирсова Ирина. Ваши аплодисменты хаминдаларның җитәкчеләре Марсель һәм Мария Нуриевлар. Без сезне шулай чакырабыз, Марсель һәм Мария апа. Алкышлар, афәрин! Афәрин! Афәрин, мен сезнең белән килешәм, чыннан да афәрин, чыннан да искиткеч, исегезгә төшерәм, бу безнең бию юнәлеше. Марсель һәм Мария Нуриевлар җитәкчелегендә лаборатория һәм исегезгә төшерәм, безнең телеграм канал бар, анда түгәрәкләр, кругляшоклар бар, һәм инде сез комментарийлар калдыра аласыз, можете оставлять комментарии в телеграм-канале. Я думаю, что будет очень интересно участникам принять обратную связь. Димәк, әгәр дә менә бу чыгыш турында берәр фикер булса, сез инде аны яза аласыз телеграм каналга. Без бик көтеп калабыз аларны. Давам итәбез. Димәк, безнең бию юнәлешебездә киләсе юнәлеш ул безнең булачак театр юнәлеше. Һәм инде лабораторияның җитәкчесе Минкин Булат, режиссер, драматург, актер Булат абый. Һәм инде аның коллективы, аның командасы, аның лабораториясы хәзер сезгә тәкъдим итә перформанс. Һәм ул перформанс турында яхшырак хәзер без видеодан күрәчәкбез. Карыйбыз. Внимание на экран. Да, у нас театральное направление, и я уже второй раз участвую на этом форуме, и я в этом году решил выбрать стихотворное существование для детей. И мы выбрали поэму Хади Такташа «Макамай». Как бы у нас разные люди, они друг с другом не знакомы, а театр — это такое, так скажем, коллективное пространство, коллективное действие, и поэтому я старался из них сделать такой коллектив. И вот эти вот дни мы пытаемся как-то по-другому поймать это звучание вот этого текста, достаточно известного в татарской культуре, как-то по-новому, чтобы оно прозвучало. И поэтому мы будем использовать какой-то новый метод взаимодействия еще с инструментами. У нас музыкально-поэтическая постановка, и у нас артисты там будут играть еще на инструментах, но это необычные инструменты, это инструменты, такие подручные, так скажем, будут из подручных средств создавать звук, создавать музыку. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахры мәңге оныта алмамын. Тамбов урманнары уртасында усак яфраклары шаулавын, алар мәңге минем хыялымда.
Шаулый яфрак ярырлар, Карт именнәр калмый минем арттан, Кая барсам озатып барырлар. Бер җирдә юк андый урманнар, Бер җирдә юк камыш сабаклары, Андагыдай шаулый торганнар. Әкияттәге ике бала кебек, Каен башларына үрмәләп, Ике штансыз малай дөнья белән танышып йөргән идек бергәләп. Беребез сары чәчле, беребез кара. Сары чәчлесе ул мин идем. Кара чәчле коңгырт кара күзле, Кәкре аяклы дустым җан кисәгем, Ул Мукамай бәгърем, син идең. Аккаенга аслып менгән кебек, Мин тормышта һаман яктыга, Югарыга табан юл алдым. Менгән саен җирнең матурлыгын, Яктылыгын күбрәк күр алдым. Ә син менәлмәдең, калдың, югалдың. Әкияттәге ике бала кебек, Икебез дә кара борынлы, Зурлар кебек кулны артка куеп, Йөри идек таптап болынны. Һәрбер нәрсә безгә яңа иде, Һәр нәрсәгә исебез китә иде. Бер нәрсә дә безне качмый иде, Бар нәрсәгә кулыбыз җитә иде. Күпме кыен күрдек шуның өчен, Күпме талчыбыгы ашадык. Әкияттәге ике бала кебек, Күпме җафа чигеп яшәдек. Кем уйлаган шушы шаярулар Синдә кәсеп булып калыр дип, Уйнап башланган эш тормышыңны Һәлакәткә алып барыр дип. Хат язсам да хәзер соңга калдым. Укымасың минем хатымны, Ләкин минем бурчым Мөхәммәтҗан, Йылу синең яман атыңны. Син гомреңне усал исем белән, Канлы пычак белән чикләдең. Әллә ничек булды синең гомер, Син Мукамай, әллә нишләдең? Әкияттәге ике бала кебек, Каен башларына үрмәләп, Ике ыштансыз малай дөнья белән танышып йөргән идек бергәләп. Аккаенга аслып менгән кебек, Мин тормышта һаман яктыга, Югарыга табан юл алдым. Менгән саен җирнең матурлыгын, Яктылыгын күбрәк күр алдым. Ә син менәлмәдең, калдың, югалдың. Үткәннәрем авыр әкият минем, Ул әкиятне әгәр сөйләгәндә, Чагылып китсә синең күләгәң. Юк, юк, мин ант итәм, Һичбер вакытта да сине карак итеп сөйләмәм. Син яшәргә җирдә хаклы идең, Син яшәргә җирдә теләдең. Тик син ачлык тырнагыннан түбәнлектән чыгу юлын гына белмәдең. Ә бит бергә чабаталар үреп йөргән чакта, Син остарак миннән үрәйдең. Мине матур итеп үрәлмәүне булдыксызлыгымнан күрәйдең. Ник соң бу болай булды әле? Ничек һәлакәтең күрмәдең? Ник Мукамай соң син тормышыңны чабаттаңдай матур үрмәдең? Син гомреңне усал исем белән, Канлы пычак белән чикләдең. Әллә ничек булды синең гомер, Син Мукамай, әллә нишләдең? Ә бит безнең гомер матур урманнарда, Май айыдай матур башланды. Әкияттәге ике бала кебек, Икебез ике якка ташланды. Синең тормыш авыр әкият булды. Ул әкиятең соңгы битләрен Син зур исем мәңге онытмаслык эшләр белән бизәп китмәдең. Син адаштың, ләкин син яхшы идең.
Синең яхшы иде күңелең, тик белмәдең тормыш баткагыннан, ялгыз чыгу мөмкин түгелен. Син белмәдең кешеләр җирдә тормыш баткагыннан чыгу юлын бергә эзлиләр. Ялгыз калып аштан үлмәс өчен күмәк тормыш җирдә төзиләр. Үткәнемне әкият итеп сөйләгәндә, чагылып китсә синең күңелең, юк мокамай, һичбер вакытта да сине усал итеп сөйләмәм. Син ярлы идең, ләкин эш сөя идең, синең яхшы иде күңелең. Син белмәдең сыйнфый бөлгөнлектән, алай чыгу мөмкин түгелен. Афарин, сезнең алкышлар. Глевединова Гөлфия, Айгөл, Фаттахова Айгөл, Терезинов Камиль, Рамазанова Исламия, Хасанов Ислам, Хайруллина Алия, Багавиев Данис һәм Вафин Самат һәм лабораторияның җитәкчесе Минкин Булат абый. Алкышлар, алкышлар, алкышлар. Афарин. Нишләптер ишетелми алкышлар, егетләр, кызлар, сез ардыгызмы? Безнең әле күп холмады, не так много осталось. Если вас зацепил этот перформанс, то напоминаю, что вы можете оставить свое мнение в телеграм-канале. Әгәр дә сезгә ошаса, яки ошамаса, сез ул турыда безнең телеграм-каналда түгәрәк видео түгәрәк астында яза аласыз. Бик зур рәхмәт безнең театр лабораториясына, Булат абыйга һәм инде сәл кешеләргә. Сез афарин. Biz devam ederiz. Demek inде biz барлык театр лабораториялары карап киттек. Безнең калды тагын 2 лаборатория. Ул да булса, башта biz карыйбыз бию лабораториясын, аннары соң инде музыкаль лаборатория булачак. Киләсе лаборатория һәм ул булачак безнең кинотанец. Һәм аның җитәкчеләре танцор, хореограф, перформер һәм режиссер Евгения Турушкина, алкышлар, һәм видеограф Никита Шевелев. Әйе, бик зур рәхмәт. Һәм инде аларның сәл кешеләре, аларның командасы һәм башлар алдыннан без инде әлбәттә алар турыда карап китәбез. Видео визитка. Игътибар, экранга, внимание на экран. В этот раз на лаборатории мы изучаем современный танец, точнее, транслируем через кино. То есть мы делаем кинотанец. Это такое впервые, насколько я знаю, на форуме. У нас был кастинг. Дальше мы разработали концепцию, идею, создали хореографию и вот приступили к съемкам. В кинотанце можно управлять зрительским вниманием посредством киноязыка. Танцовщики выступают на сцене, это работает немножко по-другому. То есть зритель там видит сцену общим планом, и иногда его внимание может рассеиваться, а в кинотанце меньше шансов упустить важные детали. В основе мы взяли идею обряд татарского народа по поводу переезда, переселения духа дома. Во-первых, мы познакомили детей с такой легендой, с таким мифом, который существует. И дальше совместно с детьми мы придумываем, изучаем. Наверное, через такой способ мы можем донести, рассказать детям про какое-то единство, объединение, что это рядом, вокруг и природа, и другие люди.
Афарин. Һәм без барлык бу кинотанецта катнашкан сәл кешеләрне чакырабыз бирегә. Сәхнә янына я прошу выйти всех, кто участвовал в этом, выйти, чтобы мы вам поаплодировали, чтобы мы вас увидели. Без сезне Курик, Шишкина Эльвина, Кириллова Диана, Гурова Ольга, Пархулина Зухра, Кривель Алина, Шахина Раиля, Шамаева Ярослава, Бабанова Виктория, Вострокнутова Полина, Замалединова Диляра, Захарова Элина, Давлетова Энжет, Тимирбаева Малика, Шагиев Камиль, Сидорочева Ирина, Ибатуллина Зарина, Захарова Дарья, Хаминда Житакшиляр, Евгения Турушкина и Никита Шевелев. Сезнең алкышлар, кино танец, кино бию һәм бу лабораторияның катнашучылары. Афарин! Бик зур рәхмәт һәм инде егетләр, кызлар, иҗат биләр форум ниһаять безнең хәзер берничә мизгелдән без сезнең белән бергә соңгы лабораторияның иҗатын күрәчәкбез. Ул музыка лабораториясы һәм аның җитәкчесе Айрат Нуркаев. Әйдәгез әле егетләрне, кызларны шулай сәламлик. Алар биредә, они уже на сцене, давайте их поприветствуем. Һәм мин бу лабораторияның иҗат җимешен аеруча көтәм. Беләсезме ни өчен? Чөнки аларда шундый максат булды. Сәләт гимнына нинди булса ремикс ясау, нинди ремейк ясау. Шуңа күрә хәзер без сезнең белән Сәләт гимнын ишетәчәкбез. Сез хәтерләсәгез, кем теге елны булды? Сергей Абый Костюжов белән аның лабораториясе алар Сәләт маршына шундый ниндер яңа караш тәкъдим иттеләр. Һәм хәзер инде безнең Сәләт гимнына яңа караш булачак. Сүзләр сезгә әлбәттә таныш, ләкин музыка яңача булачак. Хәзер без әзерләнәбез әз генә берничә мизгел, чөнки әлбәттә менә музыка лабораториясе өчен вакыт кирәк күбрәк. Аларның анда гитаралары, бас гитаралары, инструментлары, микрофоннары, алар барысында туташтыралар. Мин тагын бер кат әйтеп китәм, безнең бар Сәләт телеграм каналы. Сез инде анда үзләрегезнең фикерләрегезне яза аласыз. Менә монда мин укый алам танц театр лабораториясе Марсель һәм Мария Нуриевлар һәм 3 комментарий бар. Классно аспарухларга привет дип язганнар, кайф дип язганнар, шулай вдохновляюще. Все так современное искусство, это каждый понимает для себя важные вещи и помогает разобраться в каких-то личных моментах. У меня слезы на глазах. Спасибо за ваш труд однозначно. Нужно продолжать дарить людям эти эмоции. Это прекрасно. Огонь, Кубрат, огонь. Все, мында китте комментарийлар. Мин тагын бер кат исегезгә төшерәм. Сез яза аласыз. Кубрат хан огонь дип язырга була, ләкин әгәр дә менә чыгыш турында сез берәр нәрсә язсагыз, шулай ук бик яхшы булачак. Кинотанец лабораториясе, Евгений Турушкин, супер молодцы. Менә шундый комментарийлар бар. Һәм инде сез башка видеоларга, менә монда шәп чыгыш, шәп дип язалар Руслан Абраров лабораториясына. Шундый комментарийлар бар. Һәм инде әлегә комментарийлар бик аз. Шуңа күрә әгәр дә менә безнең бар берничә мизгел егетләр, кызлар әзерләгән вакытта сез хәзер менә телефоннарны алып яза аласыз берничә комментарий. Кайсы перформанс, кайсы чыгыш, кайсы музыка, театрал чыгыш, бию сезгә күбрәк ошады. Сез ул турыда язсагыз, егетләр, кызлар тагын карап бик шатланырлар. Димәк, егетләр, кызлар, хәзер безнең соңгы чыгыш булачак. Сез әзерме? Мин дә әзер, димәк, Айрат Абый Нуркаев лабораториясе һәм башта игътибар экранга. Моя лаборатория — это создание нового гимна. У Сәләт есть гимн, он очень древний, и наша цель — создать совершенно новый продукт. Наверное, эта лаборатория больше испытание для самого меня. Создаем его хоть мы и вместе, но дети — это тот самый инструмент, очень главный, который мне помогает в этом. Каждая вокалистка, каждая музыкантка из моего
коллектива в лаборатории очень крутая, вне зависимости от профессиональных музыкальных качеств. У меня никогда не было опыта работы прям с детьми и подростками, и мне прям было страшновато. Но мы старались полностью переосмыслить гимн, увести от стандартной мелодии и не сохранить в нем ничего. Мы старались как можно больше создать совершенно нового. И я считаю, что у нас получилось уже очень круто. Aşkına yüreklarga Dilli küpnü bilirge Yana dostlar da barga Jilkendirip yüreklerini aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun kışılımda iletsin İzgeleke Jilkendirip yüreklerini aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun kışılımda iletsin İzgeleke Bizning salatda do'stlar tabulu Albatta buyuk ko'ngilli Salat bizni birlashtirdi Bu zo'r baxt tugilma Jilkendirib yo'laklarni oshman do'stim Diyetlerge Yıllar uzun düşünüp eylesin İzgeleke Jilkendirip yüreklerini aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun düşünüp eylesin İzgeleke Kirdi ko'ngilga yana istak urib Unutmag'iz bir qachonda Qalır mangulik bo'lib Jilkendirib yuraklarni oshqin do'stim Diyetlerge Yıllar uzun kishilibdi iretsin İzgeleke Jilkendirib yuraklarni oshqin do'stim Diyetlerge Yıllar uzun kishilibdi iretsin İzgeleke Yüreklerini aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun kışılımda iletsin İzgeleke Sizning alqışlar. Aferin. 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 Hatta mında sizning yanınızga kelib jetdilar yigitlar, qizlar. Ayrat Абый Нуркаев, лабораториясы һәм Сафарова Камила, Валиева Малика, Ижалина Айсылу, Шакирова Амина, Султанова Гузель, Славина Наиля, Курбанова Эльвина, Ахмедова Диана, Хамидулля Аделина, Мурсалимова Ралина, Ахмедшина Анелия,
Миназова Азалина, Хамайрат абый, Нуркаев. Чыгыз безнең яныбызга, бу алкышлар сезгә. Афәрин! Шуннан да афәрин, рәхмәт, егетләр, кызлар, без сезне озатабыз. Большое вам спасибо, рәхмәт, сез шуннан да афәрин. Шәхсән миңа бик ошады менә бу яңа версия. Сезгә ошадымы, егетләр, кызлар? Шәп. Ул күренеп торды, шуннан да, чөнки сез бийдегез, сез җырладыгыз егетләр, кызлар белән бергә. Алар афәрин, һәм сез дә афәрин, чөнки без сезнең белән бергә барлык иҗади лабораторияларның продуктларын бергә карадык һәм алар тәмам, алкышлар барысына да. Сезгә кайсысы күбрәк ошады? Менә шундый сорау. Театр дия. А кайсы театр? Кайсы бию? Кайсы музыка? Яр, мин аңлыйм, әлбәттә, фикерләр бик күп. Мин исегезгә төшерәм. Сез ул фикерләрегезне яза аласыз безнең телеграм-каналда. Кайсы номер, кайсы чыгыш, кайсы лаборатория иҗаты сезгә күбрәк ошады. Һәм инде айрым алкышлар тагын бер кат барлык лабораторияларда катнашкан сәл кешеләргә, алар афәрин. Алар молодцы. Аплодисменты всем, кто участвовал в лабораториях. Они на протяжении всех этих дней, да, возможно, теряя там в мастер-классах, еще где-то, но они были полностью погружены в лаборатории, и давайте их наградим отдельными аплодисментами. Они большие молодцы. Алар шуннан да афәриннәр. Шуннан белән, дуслар, безнең иҗади лабораторияларның чыгышлары ахырына якынлашты. Biz үзебез таң калып, шак катып күзәттек әлеге чараны, сезгә дә ошагандыр дип ышанып калабыз. Әйдәгез, языгыз әле комментарийга, кайсы чыгыш аеруча да ошады һәм инде киләсе форумнарда, киләсе шундый иҗади лабораторияларда нинди яңа лаборатория күрер идегез, нинди лаборатория тәкъдим итәр идегез. Һәм инде әйтергә кирәк, менә юкка гына әйтмиләр, киләчәк яшьләр кулында дип әйтә. Һәм менә шуңардан чыгып әйтәсем килә, безнең киләчәгебез, безнең иҗатыбыз шундый сәләтле, шундый иҗат белән янып торучы яшьләр кулында булганда, biz тыныч күңел белән яши алабыз. Шулай бит. Инде, мөхтәрәм дуслар, шуның белән иҗади форум безнең ахырына якынлашты. Шул сәбәпле без дә әлеге форумда, ягъни инде җанлы сәләттә үз эшен тәмамлый. Ләкин без белән булашмыйбыз, киләсе форумда очрашырбыз. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Исегездә тотыгыз. Без сәләтне күрсәтәбез. Рәхмәт.